Кәрим. Өсенсе көн тоташ кар ява. Өсенсе көн епшек кар ява. Өсенсе көн тоташ. Өсенсе көн. Әрни минең иске бер яра. Өсенсе көн тоташ кар ява. Тимер ярсык яра төбәндә. Тимер ярсык йөри тәнемдә. Әйтерһең, карт гөнаһ ияһе әйләнгәләп куя кабердә. Шуңа күрә әрни ул яра. Өсенсе көн тоташ кар ява. Тимер ярсык ниңә кузгала? Ул да ахры әрнеп кызлана. Кандай кызыл ине таң нуры, таң кызартты үлән ысыгын. Икебезгә тиде бер юлы, бер минаның ике ярсыгы. Береһе калды сержант Фоминда, текә яр ситендә, кабердә. Икенсеһе минең тәнемдә. 12 ел әрни шул яра. Өсенсе көн тоташ кар ява. Кардар эрер, йылы ел исһә. Кардар китеп барыр, яз килһә. Бәлки үсем кәмер дошманга. Тәнемдәге тимер эреһә. Тынга бирмәй миңә ул яра. Өсенсе көн тоташ кар ява.